Эльза ханым Шәриф Камалның абыйсының оныгы. Ул язучы яшәгән йортка яшьләр белән очрашуга килгән. Шунда ук аны хатирәләр чылгап ала. Ул бик шундый кызылар дип аны өйдә әйткәннәр. Бик шундый стеснительный, скромный булган. Шуның өчен кызылан дип анарга әйтәләр. Минем әниемнең кулында Шәриф Камал үлә. Аның кулында. Шәриф Камал йортында яшьләр еш кунак була. Алар арасында Муса Җәлил, Фатих Кәрим дә бар. Фатиха алырга киләләр. Яшьләр өчен булдырылган премияның нәкъ менә аның исемен йөртүе гаҗәп түгел. Премияга нигез салган вакытта безнең хыял шундый иде. Ул менә язган әсәр өчен бирелгән генә премия булмаячак. Чөнки яшьләр өчен иң беренче чиратта ул осталык мәктәбе үтү, аралашу лабораторияларда эшләп карау бик мөһим һәм яшь прозаиклар өчен дә һәм яшь тәрҗемәчеләр өчен дә бигрәк тә тәрҗемәчеләр юнәлеше бездә яшьләрне тәрбияләү ул бигрәк тә теге рейсларга куелмаганрак өлкә дип әйтик инде. Шуңа күрә менә бу остазлар мәктәбе киңрәк масштаблырак планда эшләр дип ниятләп калабыз. Бәйгенең төп шарты әсәрләр бер кайда да бастырылмаган булырга тиеш. Быел катнашучылар Татарстан һәм Башкортстаннан, чит илләрдән дә катнашырга теләк белдерүчеләр була. Тик вакыт кысан булу сәбәпле өлгертмиләр. Димәк, киләчәктә география тагын да киң булачагына шик юк. Беренче тапкыр уздырылган Шәриф Камал исемендәге премияның тәрҗемә юнәлешендә 33 кеше, Чәчмә әсәрләр номинациясында 18 автор катнаша. Бүгенге яшьләр курыкмыйча иң катлаулы темаларга керәләр. Индидер тормыш проблемалары, инде күп еллар яшәгән, инде бер язмыш кичергән, тормыш этаплары кичергән, кыенлыклар, драмалар, хәтта фаҗигалар кичергән кеше язмышына кагылмакчы булалар алар. Алар төрле әйбәт мәгънәдә әдәби хәйләләргә керешәләр. Төрле поэтик алымнар. Бер кызыклы күренеш пәйда булды. Ул да булса, шушы 18 эшнең конкурсның финал өлешендә катнашкан 18 эшнең яртысына күбрәге төш поэтикасына нигезләнгән иде. Әйтик, бер автор гыйбрәтле итеп сугышта булганын сурәтләп бирә. Ахырда ул төш күргән булып чыга. Яшьләрне шулай ук ятимнәр, балалар йортлары, әтиле-әниле ятимнәр темалары борчый. Алар нәсел, тел, милләт турында уйлана. Экспертлар комиссиясе әгъзалары үзләре дә алардан күп нәрсәгә өйрәнгән. Менә бүгенге яшьләрне бик кызыклы шундый күренеше. Ягъни юк өчен алар бурын салындырып утырмыйлар. Бик кызык. Бик иртә эш башларга тырышалар. Һәм соңрак гаилә корырга тырышалар. Ансы да бәлки юк, чөнки башта эш, аннан гаилә. Менә шушы әйберләр аларның хикәяләренә бәреп чыга. Бәйге 12-дән алып 30 яшькә кадәрге авторлар өчен нигездә мәктәп укучылары катнашкан. Яшь кенә авторлар өчен әдәбиятка яңа аяк басып килгән авторлар яки тәрҗемәчеләр өчен 50 меңлек премия фонды булу шулай ук бик зур әйбер дип уйлыйм. Премияны башлаган гына вакыттагы хыял алга табаны тагын да кылычлырак итеп чынга ашырсалар бик шат булачакбыз. Без язучының имиджын булдыру, аның исемен таныту, яшь авторны нинди юнәлештә кабул итәргә, нинди юнәлештә киң җәмәгатьчелеккә интеграцияләргә дигән шундый әйберне эшлисебез килгән иде. Бәйге барышында әсәрләрдән иң кызыклы өзекләрне Кореев исемендәге яшь тамашачы театры артистлары сәхнәдән укый. Бөтенесен җыеп альманахка да тупларга ниятлиләр. Һәр катнашучыга грамота һәм бүләкләр тапшырыла. Ә конкурсның Чәчмә әсәр юнәлешендә Актаныш кызы Алинә Хәбибуллина җиңүче. Бүләкләү вакытында, тантана вакытында жюри алдына чыгып басканнан соң мин үземнең илемдә никадәр зур җаваплылык булуын аңладым. Чөнки әгәр дә шундый улпат язучылар минем әсәремне бу премияга лаек дип тапканнар икән, димәк миңа киләчәктә дә бу исемне акларга кирәк дигән сүз. Әлбәттә, бу минем өчен бик зур стимул, чөнки бу премиядан соң минем тагын да күбрәк язасым килә башлады һәм әдәбиятта ниндидер яңалык алып киләсем, үземнең яшьтәшләрем укырлык хикәяләр язасым килә башлады. Әдәби тәрҗемә номинациясында Азат Якупов җиңүче дип табыла. Ул 6 телдә сөйләшә. Бәйге өчен Шәриф Камалның Курай моңы әсәрен рус һәм инглиз теленә тәрҗемә иткән. Гомумән конкурска Шәриф Камал әсәрләрен рус, инглиз, алман, төрек, әзербайҗан телләренә тәрҗемәләр килә. Әдәби тәрҗемәче ул нәрсә эшли? Ул без синхрон тәрҗемә эшләми, ул техник текст тәрҗемә итми. Ул авторның әйтергә теләгән барлык фикерләрен аңларга тиеш, төшенергә тиеш, һәм аны яңадан язарга тиеш, асылда башка телдә. Моның өчен кирәк кимендә 2 телне камил белергә, хәтта 3 телдә әйтер идем. Үзенең
тәрҗемә итә торган телеңне белергә кирәк, авторның телен белергә кирәк, автор чөнки барыбер һәр авторның үз теле бар, һәм өченчедән белергә кирәк син тәрҗемә ясый торган телне дә. Төп ярдәмчеләр жюри әгъзаларында безнең КФУның Халыкара мөнәсәбәтләр институты белгечләре иде. Шәриф Камал әсәрләрендә кызыклы җөмләләр, халык сөйләме үрнәкләре шактый очрый. Аларны тәрҗемә итү зур осталык таләп итә. Язучы үзе дә бу өлкәдә каләм чарлаган. Музейда аның Михаил Шолоховның күтәрелгән ширәм әсәренә тәрҗемәсе саклана. Шәриф Камал декадасы уңаеннан биредә төрле чаралар оештырылган. Матур туганда дигән күргәзмә эшли. Бу менә Шура журналы. Бу журнал 1910 елда басылган. Һәм менә нәкъ шушы журналда Шәриф Камалның беренче хикәясе. Шәриф Камал үзе дәгән менә шушы Оренбургта Шурада басыла башлаган хикәяләрнең үзенең әдәби эшчәнлегенең башы дип саныйдырган була. Шәриф Камалның әдәбиятка кереп китүенә Шура журналы ярдәм иткән булса, хәзер аның исемендәге премия бу өлкәдә яшьләргә юл ачачак. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.